Табиблар бригадалары авылларда күп балалы һәм ярдәмгә мохтаҗ гаиләләрдәге балаларга ярдәмгә алынды. Бурычлары сабыйларда үзәк нерв системасындагы тайпылышларны башлангыч стадиядә ачыклап, дәвалауга җибәрү. Сила в детях проектына хәйриячеләр дә булыша. Мобиль бригада беренче булып Яңа Шишмә районына юл тота. Дәвалауның нәтиҗәләре күз алдында. 4 яшьлек Саша Селезнев тернәкләнү курсында шөгыльләнә. Бу тренажерда күнегүләр ясау малайга аяк мускулларын ныгытырга, аякларын турыландырырга булыша. Тик бу баланың бердән-бер проблемасы түгел. Әнисе аны авыр тудырды. Бала үпкә пневмониясе белән авырды. Үсә төшкәч, сөйләмендә дә тоткарлык башланды. Монда бик яратып шөгыльләнә, аңа бик ошый. Акырынлап сөйләшә дә башлады. Без аның нәрсә сөйләгәнен аңлый башладык. Алга китеш күз алдында. Дәвалау физкультурасы, массаж, психиатр, логопед сеанслары үсештәге тайпылышларны төзәтә. Мөмкинлекләр ачылган. Малай җырлый, рәсем ясый башлаган. Максатлары 7 яшендә Сашаны гадәти мәктәпкә укырга йөртү. Сила в детях хәйрия фонды ярдәм иткән башка сабыйларның әти-әниләренең дә хыялы шундый. Декабрь айында бу үзәктә балаларда кыш дигән үзәгендә Рөстәм Нургалиевич Миниханов булды, безнең президентыбыз, һәм менә бу үзәккә бик зур сынау биреп ул бу үзәккә айрым автобус ярдәм итте, Ford Transit 9 кешелек автобус, һәм менә бу автобус белән бу үзәк табибләре безнең республика районнар буенча чыгалар. Мобиль бригаданың беренче маршруты Яңа Шишмә районы. Табиблар диагноз кую һәм дәвалау өчен яңа җиһазларны куллана. Электроэнцефалограф баш мие үсешендәге тайпылышларны ачыклый. Балага 4 яше тулганчы ярдәм итеп калырга тырышалар. Бу дәвалауга керешү өчен иң кулай вакыт. Сила в детях проектының мобиль бригадасы авыру балаларның ата-аналарына бушлай консультацияләр, республиканың иң яхшы белгечләренә юллама бирә. Фарис Мөхәммәтов, Инна Данилова, Ира Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.